Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd, biz endi Qur'on darslarida сөйләшкән идек. Намазда укый торган кыска гына сүрәләрнең тәфсирләрен алырбыз дип, әмма дә ләкин Рамазан ае җиткәнгә күрә әзрәк кенә уразага кагылышлы, аңа кагылышлы кайбер хөкемнәр булган аятларын тәфсирләп аңлатып китәсе килде, чөнки кайбер кешеләр бит сорый, сез хәзрәтләр, имамнар ураза тотырга кирәк дип әйтәсез, сездән каян алып әйтәсез, аның дәлиле, нигезе нинди дип инде без менә Аллаһ Тәгаләнең сүзләрен шушы Куръани Кәримнән кайсы аятта, нинди сүрәдә Аллаһ Тәгалә әмер иткәнен һәм ни өчен шушы ураза тотырга кирәклеген инде аңлатып, бәян кылып китәчәкбез. Һәм менә бу Рамазан аенда шушы олуг ибадәтне тотырга әмер ителгән сүрәләрнең берсе ул Бакара сүрәсе. Бакара сүрәсе ул безнең Фатихадан соң килгән икенче иң зур сүрәләрнең берсе. Һәм менә шушы сүрәдә дә Аллаһ Тәгалә 183-нче аятта, менә ул аят инде, моннан башлап хәбзаны алачакбыз. Аллаһ Тәгалә әмер итә ураза тотырга. Һәм Аллаһ Тәгалә менә Я айюхаллазина аману кутиба алейкумус сияму кама кутиба алаллазина мин кабликум лааллакум таттакун ди. Я айюха, я дигән сүз, әй дигән сүз, я сез, әй, я дигән сүзне, айюха сез дигән сүз, аллазина аману, ягъни әй сез иман китерүчеләр ди. Ягъни мөрәҗәгать итә кемнәргә? Кемнәр Аллаһ Субханаһу ва Тәгаләгә ышанган, иман китергән бәндәләренә мөрәҗәгать итә. Әй сез иман китерүчеләр ди. Кутиба алейкум. Кутиба дигән сүз гарәп телендән инде монда бу аятта аның мәгънәсе фарыз ителде дигән сүз, әмма ләкин язылды дип тәрҗемә ителгән. Кутиба язылды. Әмма ләкин монда язылды дип әйтеп булмый бит, шуңа күрә галимнәр аны инде тәфсир кылалар, фарыз ителде дип инде. Алейкум сезгә дигән сүз ас-суям ди. Ягъни иман китерүчеләр, сезгә алейкум сезгә фарыз ителде нәрсә? Суям, ураза ди. Суям дигән сүз ураза, ул безнең татар теленә шушы суям турыдан-туры ураза дип тәрҗемә ителә, әмма ләкин аның мәгънәсе суям ул имсак, ягъни тыелу. Уразаның менә мәгънәсе ул тыелу, тел ягыннан инде. Әмма ләкин шәргый терминологиясе ул кояш чыгар алдыннан, ягъни иртәнге намазның хакыйкый вакытыннан кояш батканчыга хәтлек ашау эчүдән, җинси мөнәсәбәттән һәм башка төрле уразаны боза торган гөнаһлы амәлләрдән дә тыелып тору. Ягъни тыелу. Ураза, ягъни тыелу. Әмма ләкин безнең халыкта кызганычка каршы ураза дигәч күбрәк инде ач турыны күз алдында тотыра. Шулай бит теге ураза торга вакыт җитә дигәч тә, менә җитә инде, ничек кенә тотып чыгасы булыр инде. Ашамыйча, эчмичә торулары бик авыр дип сөйли башлыйлар бит инде. Әмма ләкин ураза әле ул ашау эчүдән генә тыелу түгел, ул тыелуның бер өлеше. Ашау эчүдән генә тыелу ул бер кичкенә генә бер өлеше. Чөнки ашау эчүдән генә тыелып була әле. Әмма дә ләкин менә телләребезне гайбәттән, кеше белән талашудан, сүз йөртүдән, кеше тикшерүдән, алдалаудан һәм башка төрле гайбәттән, менә шушындай тел белән эшләнә торган башка төрле гөнаһлардан телне тыю күпкә авыррак ашау эчү белән тыюга караганда. Чөнки менә бу ураза тыелу ул ашау эчүдән генә тыелу түгел. Аның төп тыелу ул ашау, эчү, җинси мөнәсәбәт. Бу иң каты уразаны боза торган төп сәбәпләр. Әмма ләкин әле уразаны әҗерен аның инде шушы
савабын киметә торган гамәлләр бар. Ул менә шушы тел белән, күз белән, колак белән, гомумән тән әгъзалары белән кылына торган гөнаһлы гамәлләр. Әгәр дә кеше ашау-эчүдән генә тыела икән, ул телен гайбәттән, кеше тикшерүдән, ялган сөйләүдән, кеше белән бәхәсләшүдән тыелмый икән, моның инде уразасының төп максаты, тақвалык максаты ул үтәлми. Ул аның диетага гына кайтып кала инде. Һәм шулай ук әгәр дә ул ярар, ул телен тыйды, алхамдулилла, Аллаһка шөкер име, әмма дә ләкин мин бит сөйләмим дип башка кешене тыңлап утырырга мөмкин. Мәсәлән, дуслары белән очрашты һәм берсе әйтә башлады, анда күрше фәлән эшләгәне, шундый курткасын кигәне, үзе инде олы яшьтә, һаман яшьләрчә киенә, бизәнгән, һәм башка кимчелекләрен санап китә. Тегесе тора инде, ярар, мин сөйләмим бит, мин сөйләмәгәч бит инде гөнаһ түгел, шуңа күрә ураза бозылмый минем дип уйларга мөмкин. Юк, ураза тоткан кеше ул шулай ук сөйләү генә түгел, тыңларга да тиеш түгел, чөнки менә без колагыбызны да шушы начар сүз тыңлаудан, сүгенү сүзләре, гайбәт, ялган һәм башка начар сүзләрдән дә тыңлаудан үзебезне тыярга, тырышырга кирәк. Һәм шулай күзләребез белән дә, мәсәлән, анда чит хатыннарга, шәрә хатыннарга һәм башка төрле начар карарга ярамаган нәрсәләргә караудан күзләребезне сакларга кирәк. Бу шулай ук тыелу. Ягъни әйтәсе килә, галимнар нәрсә диде? Ураза ул гомумән барча начар гөнаһлы гамәлләрдән үзеңне тыю. Менә бу була хакыйкый ураза. Әгәр дә без ашау-эчүдән генә тыелып, башка гөнаһлардан тыймыйбыз икән, үзебезне күнектермибез икән, безнең бу уразабызның хакыйкый максаты үтәлми. Безнең бу диетага гына кайтып кала. Әйе, ураза ул файдалы да бит ул. Аның төп максаты инде без аны диета өчен, сәламәтлек өчен тотмыйбыз. Ансы инде шушы Аллаһның әмере белән бергә килә торган гамәл. Без аны тотабыз бит инде Аллаһ Тәгалә әмер иткәнгә, Аллаһ Тәгалә безгә фарыз кылганга, сез иман китерүчеләр, сезгә фарыз кылганга дигән шушы әмеренә буйсынып эшлибез. Тақвалыкка ирешеп инде Кыямәт көнендә Аллаһның рәхмәтенә ирешү, җәннәткә керү максаты белән. Уразаның бит әле аның башка күп хикмәтләре дә бар. Ул бит инде шушы сәламәтлек өчен дә бик файдалы. Хәтта аны бүгенге көндә дә табиблар әйтә, кеше, хәтта мусульман булмаган табиблар да әйтә, алар уразаны да белми, әмма ләкин алар әйтә, кешегә бәреп 1 елгадый күпмедер анда бер кайсылары бер атнады, кайберләре 2 атна, кайберләре 1 айды ач торырга кирәк ди. Иртәге белән ашап алды да, кич белән генә ашап, шулай көне буе ашказан ял иттерергә кирәк, чөнки бу ашказаныбыз өчен, эчәклекләребез өчен, төрле шлаклардан чистарыну өчен бик файдалы гамәл дип әйтәләр. Шуңа күрә монсында инкар итеп булмый, ураза тоту әле ул biz bir Аллаһның әмерен үтәсәк, икенче яктан безнең сәламәтлеге өчен дә бик зур файда ята. Һәм Аллаһ Субханаһу ва Тааля әйтә, ураза турында тагын сөйләшербез, бу аятны гына алып бетерик. Кама кутиба алаллазина мин qablikum лааллакум таттакун ди. Сезгә кадәр булган өммәтләргә дә фарыз ителгән кебек, ураза тоту сезгә дә фарыз ителде ди. Бәлки сез тақвалылардан булырсыз ди. Менә бу аятта күрсәтелә, ураза ул безгә хәтлек булган кавемнәргә дә ул фарыз булган. Ягъни бүтән пәйгамбәрләр дә алып килгән үз өммәтенә чакырган шушы ураза тотырга. Әйе, ул ураза тоту ул менә безнеке шикелле, бүгенге көндәге шикелле булмаган, ул икенче төрлерәк булган инде. Аны инде галимнәр төрлечә әйтә, нинди рәвештә ул ураза тоту булган, ни рәвештә кылынган ул гыйбадәт диләр инде. Әмма ләкин инде ахыргы чиктә Пәйгамбер саллаллаһу алейһи ва саллям ничек итеп
дөрес итеп тотырга безгә менә бүгенге көндә тота торган уразаны фарыз итеп калдырган. Шуңа күрә ул яңа гына булмаган, Пәйгамбер саллаллаху алып килмәгән аны, аңарчы булган пәйгамбәрләрдә ураза тотуны үзләренең өммәтенә фарыз кылган булган. Шуңа күрә бу 14 гасыр элек кенә чыккан гыйбадәт түгел, аңарчыда булган олуг гыйбадәтләрнең берсе. Һәм аның нәрсәдә төп максаты, төп хикмәте ди, ләалләкум таттакун, ягъни бәлки сез тақвалардан булырсыз ди. Уразаның инде төп максаты, хикмәте икән нәрсә? Тақвалык. Тақвалык нәрсә ул? Тақвалык ул гади генә әйткәндә, бер сүз белән инде Аллаһ Тәгалә кушкан әмерләргә буйсыну һәм Аллаһ Тәгалә тыйган гөнаһлардан тыелу, ерак булу. Менә бу була тақвалык. Чөнки ураза тотканда тақвалык иң үстен дәрәҗәгә җитә. Чөнки кеше үзенең шушы иң беренче Аллаһка буйсынып, шушы әмерен үти. Шулай бит, ураза тота. Аллаһ Тәгалә Рамазан аенда бер ай ураза торырга әмер итте һәм шушы әмерне инде Аллаһ Тәгаләне буйсынып ул тота. Ягъни тақвалык, буйсыну аның әмеренә. Һәм икенчесе ураза ул тыелу дидек. Шулай бит? Һәм ул тыела бар төрле гөнаһлардан. Хәтта ул тыела уразада халал ризыктан да. Һәм тақвалыкка ничек ирешә әле ул? Әгәр дә кеше халал рөхсәт ителгән нәрсәләрдән үзен тыерга күнектерсә, аңа инде харамнан, гөнаһлы гамәлләрдән тыелырга күпкә җиңелрәк була. Кеше бит инде менә ай буе ураза тотып, үзенең тәнен, үзенең нәфесен, үзенең сабырлык сыйфатын тәрбияли, Аллаһ халал кылган ризыктан да тыеп, нишли, тәрбияли үзен. Һәм аңа уразадан чыккач та җиңелрәк булачак харам ризыктан тыелырга һәм башка төрле ярамаган начар гадәтләрне калдырырга. Чөнки ай буе ул шушы үзенең тәрбиясе өстендә эшли, нәфсен тәрбияләү өстендә эшли. Шуңа күрә халал ризыктан тыерга өйрәткәч, аңа күпкә җиңелрәк булачак начар гөнаһлы гамәлләрдән инде тыелырга. Һәм шулай ук менә бу ураза ул Аллаһ каршында иң улуг гыйбадәтләрнең берсе. Ни өчен дигәндә, һәм Аллаһ Тәгалә аңа әҗр савапны да аерым бирәм диде. Бүтән гыйбадәтләргә, башка гыйбадәтләргә бит Аллаһ та билгеләгән, шулай бит. Мәсәлән, кем җәмәгать белән намаз укый икән, иратларга кала инде, аның үзе генә өйдә укыган намазына караганда, җәмәгать белән укыган намазы 27 мәртәбәгә саваплырак, үстенрәк була диде. Шулай ук Куръан укыса, һәрбер хәрефе өчен 10 әҗр савап, 10 хәерле гамәл языла диде. Шулаймы? Ягъни кайбер гыйбадәтләрне Аллаһ Тәгалә инде билгеләде һәм аның савабын әйтә. Һәм әйтә, изгелекне ди, уннан алып 700 мәртәбәгә арттыра алам ди. Әмма ләкин шушы уразага бирелә торган хәерлелекне, әҗр савапны диек, Аллаһ Тәгалә безгә әйтмәде. Һәм ул әйтте, нәрсә диде? Үзенең бер кутси хадисендә Пәйгамбер саллаллаху алейһи ва саллям әйтте, Бухари җинтында килә торган хадистә инде, Аллаһ җәллә ва ала якул, дөреслекдә Аллаһ субханаһу ва тааля әйтә, «Саумун ли ва ана аҗзи бихи иннаху тарака шахватуху ва таамаху ва шарабаху мин аҗли». Ураза ди, ул ди минем өчен ди. Һәм мин ди үзем аңа әҗр савабны бирәчәкмен ди. Чөнки дөреслекдә ди, кеше ди шушы гыйбадәтне үтәгәндә ди, ул үзенең шахватын, нәфесен тыеп ди, ризыгын калдырды ди, шәтран суын калдырды ди. Кем өчен генә ди? Бары тик минем өчен генә ди. Һәм шуның өчен ди, мин аңа ди савапны ди үзем бирәчәкмен ди. Аллаһ субханаһу ва тааля әйтә. Һәм шулай нәрсә ди? Ла халуфу фами саим атьябу индаллаһ мин рихил миск ди. Менә бу ураза тотучының ди авызыннан килгән исе диек инде, безгә бит инде аштыргач бит инде ашказаныннан тәмле булмаган
Исләр килә, шулай бит инде. Әмма ләкин шушы исти Аллаһ каршында да менә бу тәмле мисклар була бит әле, парфюм дигән, шулаймы? Тәмле генә теге одеколоннар, анда хуш исле майлар, шуннан да тәмлерәк ди. Менә бу күрсәтә, без кешеләргә салса булса да, теге тәмсез ис булса да, Аллаһ каршында да ул ди шушындай тәмле парфюм исе кебек тәмле булып торыр ди. Менә бу күрсәтә Аллаһ Тәгалә үзем өчен бирәмен ди. Ни өчен? Чөнки һәрбер нинди генә гыйбадәтне алма, һәрбер гыйбадәтне аны без эшлибез кешеләр арасында. Шулай бит, мәсәлән, намазны укыйбыз икән, кеше арасында, мәсәлән, җәмәгатьтә, мәчеттә аны кеше күреп тора. Куръан укыйбыз икән, шулай безнең укыганны ишетә һәм монда рия керергә мөмкин. Шулай бит, яки садака бирәбез икән, кеше күрә һәм моңа инде шулай ук кешенең уй-фикерләре безгә тәэсир итәргә мөмкин. Әмма ләкин ураза монда чын ихласлык. Ни өчен? Чөнки моны бер кеше дә күрми. Әйе, кеше арасында ул әйтергә мөмкин, мин уразада дип. Әмма ләкин хакыйкатьтә ул уразадамы, юкмы, аны бер Аллаһ кына белә. Чөнки ул өйдә калганда, бер кеше күрмәгәндә, ул ашап эчеп куялар. Шулай бит? Әмма ләкин хакыйкый мөмин мусульман шушы айда үзен тәрбияли, кеше күрмәсә дә, Аллаһ Тәгалә мине күреп тора дип, ашау эчүдән тыела. Нәрсәдә мин әҗли ди, минем өчен дә ашау эчүдән тыела ди. Һәм кеше үзен шу ай буе Аллаһ аны күреп тора, Аллаһ аны күргәнгә дип, ашарга эчәргә ярамый дип, ул үзен калыбын тәрбияли Аллаһ белән бәйләргә. Ягъни үзенә ихсан дәрәҗәсенә ирешергә тәрбияли. Шуңа да менә бу ураза Аллаһ каршында шундый үстен, иң фазилатлы гамәлләрдән санала. Әгәр дә ул ай буе үзен Аллаһ Тәгалә күрә дип тәрбияли икән, ул Рамазан аен чыккач та күп кенә гөнаһлардан үзен тыярга өйрәтә. Чөнки нидер булса да явыз әшәке сүзләр сөйләмәкче була икән, берәр кеше белән талашмакчы, алдаламакчы, яки анда кемнеңдер берәр нәрсәсен урламакчы, яки берәр кешегә инде берәр зулымлык кыласы килә икән, ул уйлый, тукта әле, Аллаһ күреп тора бит дип. Чөнки ай буе шулай тәрбияләгәч, ашарга ярамый, Аллаһ күрә дип. Ул инде үзен күнектергән була һәм аңа җиңел була. Һәм шулай ук менә бу ураза вакытында, Рамазан аенда кеше күбрәк омтыла изгелекле гамәлләр кылырга. Чөнки белә, Рамазан аенда ул изгелекләр бик күп тапкырга аның савабы артыграк була. Һәм ул инде омтыла күбрәк шушы изгелекләр кылып эшләп калырга, шушы фазилатлы айда. Чөнки Рамазан ае ул бик фазилатлы ай. Аны чагыштырып була, менә бу теге көзге вакыт була бит, урак өсте. Чөнки яңгырлар киткәнче, һава торышы начарлаганчы, безгә бөтен булганча уңышны җыеп алырга кирәк. Әгәр дә өлгерә алмыйсың икән, синең уңышың шунда басуда кала, син инде күп кенә үзеңнең эшең юкка чыгачак, зыян киләчәк инде. Менә монда да бер айлык вакыт, бу бик зур мөмкинчелек безгә изгелекләр эшләп калырга. Һәм кеше менә көченнән килгәнчә я ураза тотучыларны ифтар кылдырырга тырыша, я мискиннәргә садака бирергә тырыша, яки күбрәк шушы Куръан укырга тырыша, һәм башка төрле изгелекләр кыла. Һәм Рамазан аеннан соң да чыккач, аның әсәре кала, һәм ул тырыша бәрбер шушы изгелекләрне кылуны дәвам итәргә. Аннары тагын кай кешенең уразасы саваплырак, өстенрәк була, кем Аллаһны күбрәк зикр итә. Һәм галимнәр әйтә, менә кеше уразатта бит инде, мәсәлән, әйтик, бер 5-6 кеше ураза тота ди. Мәсәлән, ифтар авыз ачарга мәчеткә килде ди, 6 кеше ди, ураза тотучылар ди. Шушы 6 кешенең дә ди ураза тоту һәм аннан булган әҗер савапты 6сыныкы да төрлечә булырга мөмкиндер.
кемдер гомумән Аллаһ Тәгалә уразасын кабул итмәскә мөмкин. Кайсынадыр анда галочка гына куярга яратып тойны, кайсындыр бик зур мәртәбәгә әҗр савабы өстен Аллаһ каршында булырга мөмкин. Нәрсәдән аерылады? Нә кешенең ураза тоткан вакытта кылган гамәлләреннән карап ди. Әгәр дә кеше шушы ураза тоткан вакытта бар төрле гөнаһлардан тыела, гайбәттә сөйләми, кеше дә тикшерми, тыңламый да, һәм әле гөнаһлардан тыелып кына калмый, күбрәк изгелек эшләргә омтыла, күбрәк Аллаһны зикр итәргә тырыша, Куръан укырга, булай гомумән субханаллах, альхамдулиллах, тәсбих әйтеп йөри икән. Менә мондый кешенең дә аның ураза тотканның да әҗере ди күпкә саваплырак, өстенрәк ди Аллаһ каршында гади генә ураза тотучыга караганда ди. Шуңа галимнәр әйтә, әгәр дә ди гади ураза тотучыдан өстенрәк Аллаһ каршында өстенрәк буласыгыз килсә ди, үзегезнең савабыгыз Аллаһ каршында дәрәҗәлерәк булуын теләсәгез ди, күбрәк Аллаһ Тәгаләне зикр итегез ди. Аллаһ Тәгаләне зикр иткән кешенең дә аның уразасы камилрәк, саваплырак ди. Иң хәерле зикр нәрсә ул? Ул Куръан уку. Шуңа күрә без күбрәк тырышабыз икән Куръан укырга инде. Бу күпкә безнең уразабызны инде саваплырак кылырга ярдәм итә. Һәм шулай ук тагын хикмәте, ураза тотып, бигрәк тә бай кешеләр фәкыйрь мискиннәрнең хәленә керергә ярдәм итә һәм уй-фикер тудыра, каралей мохтаҗларга да ярдәм итәргә кирәк. Алар да бит инде шулай эш торалар, аларга да инде ризык кирәк, аларның да ашыйсы килә дип, менә бу аш туру байрак хәлләргә кешеләргә, фәкыйрь мискиннең хәленә керергә ярдәм итә. Альхамдулиллах, бүгенге көндә инде алай ук ризыкка тилмермәгән кешеләр юк дип әйтсәк тә була, әмма ләкин бигезләсәң чорый ул андый кешеләр, менә теге аралашкач, йөргәч күрергә туры килә. Анда ялгыз калган әбиләр бар, бабайлар бар, инвалид балаларны караган апа-абыйлар бар. Һәм чынлап та белешәсең, дәсең, иләре бик начар хәлдә генә инде. Һәм чынлап торып әйтә, менә 12 мең пенсия алабыз анда. Шуның 10-сы давалануга, дару алырга китә, 2 мең инде газ утына түлибез дә ашарга шулай. Я туганнар бирә, я күршеләр бирә дип инде шундый авыр хәлдә яшәүчеләр дә бар. Без теге тирә-ягыбызда бөтенесе дә альхамдулиллах яхшы яши дигәч, бөтенебез бай яши дип уйлап куябыз. Күпчелек вакытта шулай инде ул, әмма ләкин бәрбер бар андый кешеләр. Һәм менә шундый кешеләр турында уйлап, менә шушы ачтыры уйларга мәҗбүр итә. Африка илләрендә бар. Менә Сириядә бит инде һәм нинди хәл күрәбез, Аллаһ Тәгаләгә җиңеллек бирсен. Андагы беженцлар бар. Шулай әйтәләр, аларның хәтта ашарларына ризыклары юк. Африка илләрендә бит инде мәсәлән, шул ук Сомалида, Суданда, Нигериядә ашка тилмергән бик күп кешеләр бар. Менә шуларны уйлап, безгә Аллаһ Тәгалә булган ризыгыбызга, суларыбызга шөкер итәргә өйрәтә. Һәм инде менә шушындай мохтаҗ кешеләргә ярдәм итәргә этәрә шушы ураза. Һәм Аллаһ Субханаһу Тәгалә дәвам итеп әйтә: "Әйяман мәгъдудат". Уразаның көннәре санаулы ди. Ягъни ураза ул билгеле көннәр, шулай бит. Рамазан аенда билгеле көннәр. Ул яки 29, яки 30 көн, ягъни монда айны ничек күрәләр инде. Һәм нәрсәдә Аллаһ Субханаһу Тәгалә, менә Аллаһ Тәгалә рәхимле зат, ул беркемгә дә булдыра алмаганны йөкләми. Һәм әйтә: "Фәмән кана минкум маридан ау ала сафарин фаиддатун мин аямин ухар". Әгәр инде ди берәрегез ди авырса ди, яки сәфәрдә булса ди, елның башка көннәрендә уразасын тотып бетерергә тиешле була ди. Менә бу нәрсә дигән сүз? Әгәр дә кеше авырып китсә, яки сәбәпле, яки бүтән төрле сәбәпләр чыгып инде сәфәргә чыгарга туры килсә, сәфәр дип инде ул бездә инде 80
90 километр санала инде, шуннан ераклыкка инде чыгарга туры килсә, Аллаһ Тәгалә рөхсәт ителә мондый кешеләргә Рамазан аенда ураза тотмаска. Бу кеше инде, мәсәлән, ничә көн авырды. Авыру дигәндә, монда бөтен төрле авыру керми. Мәсәлән, кеше җиңелчә генә авырулар да булырга мөмкин, шулаймы? Мәсәлән, җиңелчә генә башы авыртып тора, һәм ул тота икән, уразаны тотала, берни проблема юк. Яки анда, мәсәлән, кулы сызлап торырга мөмкин, аягы сызларга мөмкин, шундый вакытта уразаны тотала икән, һәм ул аңа бернинди зыян да салмый икән, моңа һичшиксез хәерлерәк инде ураза тоторга. Чөнки аннары күпме генә каза кылмасын, мондый әҗер савапны ул кайтарып бетерә алмый. Әмма ләкин инде ураза тота калса, авыру тагын да инде сәламәтлегенә зыян китерә икән, тагын да хәле начарая икән, һичшиксез мондый кешегә инде уразадан чыгып дәваланырга хәерлерәк булачак. Һәм шулай ук сәфәрдә, әгәр дә сәфәргә чыга икән һәм ураза тоту аңа мәшәкать, авырлык тудыра икән, мондый кешегә шулай рөхсәт ителә ураза тотмаска, ашарга, эчәргә. Әмма ләкин инде галимнәр әйтә, сәфәр вакытында ураза тота икән, бу моңа бернинди авырлык та китерми икән, бу кешегә дә инде хәерлерәк эшләргә, уразасын дәвам итәргә. Һәм ничек кенә булмасын, әгәр дә ул шушы авырту вакытында, сәфәр вакытында уразага кермәде икән, бу кешегә калган көннәрен санап барырга кирәк. Һәм шушы санап барган көннәрен, мәсәлән, 3 көн авыртты икән, 3 көн санап бара да инде, Рамазан ае беткәч, аңа каза кылырга кирәк була шушы 3 көн. Яки сәфәргә китте ди, мәсәлән, бер атна сәфәрдә йөреп кайтты ди, шушы бер атна инде аннары каза кылырга тиешле була шушы калган көннәре өчен. Һәм Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә әйтә: وعلى الذين يطيقونه فدية طعام مسكين فمن تطوع خيرا فهو خير له وأن تصوموا خير لكم إن كنتم تعلمون. Һәм Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә әйтә, кемдә уразаны тота алган килеш калдырса ди, من بيت منصن وقما وعلى الذين يطيقونه فدية طعام مسكين فمن تطوع خيرا فهو خير له وأن تصوموا خير لكم إن كنتم تعلمون. Аятның бер өлеше ялгыш төшеп калган. Кемдә уразаны тота алган килеш калдырса ди, аңа бер мискинне ашатып фидия кылу тиешле була ди. Әгәр дә инде ул Аллаһка якынрак булын дип яхшылык кылса, фидия күләмен арттырса, әлбәттә инде үзенә хәерлерәк була ди. Ләкин ураза тотуыз күпкә сезгә яхшырак ди, әгәр дә сез белсәгез иде. Менә бу аят күрсәтә инде фидия хөкемен. Сөйли, әгәр дә кеше, мәсәлән, врачлар инде шундый диагноз куйдылар икән, бик каты ширле, сиңа инде эш торырга ярамый, сиңа даими дарулар алырга кирәк, уколлар алырга кирәк, мәсәлән, безнең бит инде арада бар шикәр авырту белән авыручылар аларга һәрдаим инсулин кадап торырга кирәк, яки башка төрле гел дару эчеп торырга кирәк. Дару эчмәсә хәле начарая, сәламәтлегенә зыян килә. Алла сакласын инде теге. Үлеп тә китәргә мөмкин. Шундый авырулар, ширләр дә бар бит инде. Менә мондый кешеләр инде нишләргә тиеш? Шушы ураза тотынмаган аркасында алар мәҗбүр була фидия түләргә. Фидия, ягъни кафарат инде. Шушы тота алмаган өчен алар кило ярым ризык, мәсәлән, бер калган көне өчен кило ярым ризык белән мискин факирны ашатырга тиешле була. Мәсәлән, бер көн, мәсәлән, 3 көн, бер көн өчен, мәсәлән, кило ярым бит инде, 2 көн өчен була 3 кило. Мәсәлән, 3 ай буе саныйда, анда ай буена ничә 45 кило буламы? Кило ярымны 30 көнгә тапкырласам, плюс-минус шул тирә дип истәйне 45 кило. Ул аны, мәсәлән, 3 кило дөге, 3 кило карабыдай, 3 кило токмаш, 3 кило өн, төрле азык-төлек ала да, шушы мохтаҗларга биреп чыгала. Ул аны я килограмм ярым итеп инде
30 мескенгә дә бүләләр, ул аны инде 2 мескенгә генә бирәләр. Монысы инде үзең карый. Яки ул инде 30 факир мискенне җыеп ифтар кылалар, ашаталар. Яки көн саен бер мискенне ашатып баралар инде. Ни өчен? Шушы ураза тотылмаган өчен. Бу инде шушындый ураза тотылмаган авырты кеше өчен, яки карт кеше, мәсәлән, олы кеше, мәсәлән, 80-90 яшьти, һәм ул тора алмый, ашамыйча, ичмичә, картлык сәбәпле. Мондый кешеләр шулай инде ураза тотмый, нишли, мәҗбүр була шушы фидия түләргә инде. Азык-төлек белән факир мискеннәрне ашатырга инде. Ну, уңайлырак инде, бигрәк тә шәһәр җирендә шундый теге уңайлыклар бар. Мәсәлән, берәр кафе белән сөйләшә дә инде. Аннан теге, мәсәлән, бизнес-ланч, обед аламанда, теге карточкалар ала да, акча түләп инде. Мәсәлән, 30 көнгә инде һәр көнне бизнес-ланчында обед ашый торган. Шушы карточкаларны факирләргә биреп чыга инде. Мәсәлән, 3 факирне таба да, һәркесенә 10 кеше 10 карточка бирә дә, бу факир мискеннәр инде шушы кафега килеп көн саен обед ашап китә. Алай да эшләп була инде. Әгәр дә кеше теге үзенең мәшәкатьләнеп йөрисе килми икән һәм нәрсә теләгәнен кафеда сайлап ашыйсы килсә ди, кафе белән сөйләшә дә, шундый карточкалар сатып ала да, мохтаҗларга биреп, мохтаҗлар үзләре килеп ашый ала инде. Яни ничек кенә булмасын, бу кеше ураза тота алмый икән, шушы фидияне тырау мәҗбүр була. Әгәр дә ни өчен эшләнелә, менә бу ислам дине шушындый рәхимле, бер-береңә карата михербанлык, бер-береңне кайгырту. Менә монда да инде син шушындый улуг бурычны Аллаһ каршында үти алмыйсың икән, бу бит инде Аллаһ Тәгалә безгә төрледән-төрле ризыклар биреп тора, суларын биреп тора, әлхәмдүлилләh. Һәм без шөкер итеп, шушы барлык ниъмәтләр өчен Аллаһ кушканны үтәргә тырышырга кирәк. Ни өчен? Шушы Аллаһ биргән ниъмәт өчен, рәхмәтле булыр өчен. Һәм шушы чиракта да без шушы улуг Аллаһ каршында булган бурычыбызны үти алмыйбыз икән, без шушы бурычыбызны факир мискеннәрне кайгыртып, без үз өстебездә булган бурычны төшерергә тиешлебез, шушы кардәшләребезне кайгыртып. Ислам диненең рәхимлелек дине бер-береңне кайгырта, бер-береңгә инде ярдәм итәргә тәрә. Һәм нәрсәдә ван тасуму хайрул лакум ин кунтум та'ламун. Әмма ләкин дә сез тотсагыз да сезгә бу да хәерлерәк инде. Ягъни нәрсә дигән сүз, бу авырту яки сәфәр вакытында инде ураза тоталабыз икән, зыян килми икән, безгә тотсак ул хәерлерәк. Чөнки менә без ничек кенә нинди генә каза кылмыйк, Рамазан айында тотылган әҗер-савапны biz bir künne kaldırdı iken Ramazan ayında birenden sebepler, huzur arkasında sefer avurdu. 10 gün bir ayda tutsak da mine andı Ramazan ayında bulunan ecir savabını biz tululandıra almayacak biz. Şunday faziletli ay bu izgilikler kılatıran. Yani küpmegine kaza kılsak da biz onu tululandırıp ul dereceye giriş almıyoruz. Çünkü Allah Teala eğer de siz bilsəgiz yedi. İndi siz savabqa erişin edi. Şu an kuramlar biz jingil qarağa kerakmi? Əgər də səfərimizdə də tutalabız ikən tırışıra kerak tutarğa. Əgər də jingil şəgini avırtabız ikən tutalabız ikən tırışıra kerak tutarğa. Bu bizning üçün xeyirli. Həm bu xeyirlilikni biz qiyamət günündə Allah qarşına basqaç indi heç şübhəsiz görəcək biz. Ham indi үкенәчәк без, нишләп инде уразаларым тотмаган икән, нишләп инде садакалар бирелмәгән, нишләп намазларым укылмаганда инде бик каты үкенештә булабыз. Аннары бит инде менә тагы шунысы әйтәсе килә, без бер кайчан да яратмыйбыз рәхмәтсез, шөкерсез кешеләрне. Шулай бит. Менә бик күп чорый шундый вакытлар, бик күп кеше зарлана, менә кешегә күпме изгелек кылдым, әйбәтлек кылдым, бер кайчан да рәхмәт әйтмәде, бер кайчан да яхшылык күргән булмады. Һәм гел шундый теге рәхмәтсез кеше инде дип, кешене сүгергә яратабыз. Шулай бит. Бер кешедә яратмый, яхшылыкка начарлык белән җавап биргән. Бер кешедә моны яратмый. Әмма ләкин күбебез шундый кеше
әйләнәбез, рәхмәтсез кеше булабыз, кайча вакытта Аллаһ Тәгалә нинди сый, байлык тормышында яшәтә. Ашарыбызга, эчеребезгә бүгенге көндә өстәлләребез сыгылып тора. Эчәргә суыбыз бар, ашарга ризыгыбыз бар, киенергә киемебез бар. Әле бар гына түгел, күп, әлхәмдүлилләh. Шуңа хәтлек ниъмәт булуга карамастан, Аллаһ каршында булган бурычларыбызны үтәргә ашыкмыйбыз. Намаз укырга да, ураза тотырга да, менә без бит рәхмәтсез булабыз. Без бит Аллаһка карата шөкерсез булабыз. Ни өчен? Аллаһ Тәгалә күпме әйбер бирә, ләкин без үтәргә ашыкмыйбыз. Менә бу бит инде безгә, без кешегә изгелек кылабыз, ярдәм итәбез, булышабыз. Һәм ул безнең кушканнары, безгә шулай ук яхшылык белән җавап кайтармый икән. Кайбер вакыт аның да безгә ярдәме кирәк була икән, ярдәм итми икән. Әле яхшылык кылып та рәхмәт әйтми икән, менә без сөйләнергә яратабыз. Ни өчен соң без үзебез турында уйланмыйбыз? Менә мин рәхмәтлеме соң Аллаһ Тәгаләгә? Менә мин Аллаһ каршында булган бурычларымны үтимме соң? Аллаһ бит миңа күпме ниъмәт биргән. Аллаһның һавасын сулыйм. Аллаһ биргән шушы җирдән йөрим. Аллаһ биргән суны эчәм. Аллаһ биргән күз белән күрәм. Аллаһ биргән аяк белән йөрим. Аллаһ биргән кул белән тотып ашыйм. Мин шушы биргән сана бетергесез ниъмәтләр өчен, шушы байлык өчен мин берәр нәрсә үтимме соң? Аллаһ миннән риза булсын өчен дип. Менә безгә иң беренче үзебезгә, әле кешене сүккәнче үзебезгә өйрәнергә кирәк шөкер, рәхмәтле булырга. Һәм менә шушы рәхмәтле булу иң зур бурыч, ул үз вакытында намазыбызны уку һәм Рамазан аенда инде ураза тоту. Менә бу иң зур бурычыбызны үтәү була Аллаһ каршында. Шуңа күрә һәр барчабызда Аллаһ каршында рәхмәтле булып, шөкерле булып, Аллаһ кушкан намазларны укып, Аллаһ фарыз иткән Рамазан аенда уразаларны тиешенчә тотып, Аллаһның әҗер-савапларына ирешеп, һәм булган малыбызга да инде Аллаһ Тәгалә бәрәкәтен насыйп әйләсен, шушы кылган изгелекләребезнең әҗер-савапларын кыямәт көнендә күреп, Фирдәүс җәннәтләренә керергә һәр барчабызга насыйп әйләсен. Аллаһ Тәгалә безне төрле кайгы-хәсрәтләрдән имин кылсын, һәр вакытта да аның саклавы астында яшәп инде ике дөньяның бәхетенә ирешеп, күңел тынычлыгында яшәргә насыйп әйләсен. Субханакаллаһумма бихамдик ва ашһаду анна ла илаһа илля анта, астагфирука ва атубу илейк.